хәзер электрон почта һәм челтәрләрнең башка хезмәтләре дигән теманың сорау-җавап бүлегенә күчик. Нәрсә ул электрон почта? Компьютер челтәрендә хатлар алышу электрон почта дип атала. Дөрес. Икенче сорау. Электрон хат нәрсәләрдән тора? Җавап. Хат алучының электрон адресы һәм текстыннан тора. Өченче сорау. Абонентның почта кабы кайда урнаша, аңа нәрсә кертелә? Җавапларны тикшерик. Почта кабы уникаль исемгә ия. Аның хуҗасы үз кабына пароль аша гына керә ала. Электрон адрес почта тартмасының исеменнән һәм сервер исеменнән тора. Нәрсә ул телеконференция? Телеконференциядә ничек катнашырга мөмкин? Телеконференция бер төркем кешеләрнең уртак тема турында фикер алышуы. Мондый конференциядә компьютер челтәренең барлык абонентлары да катнашырга мөмкин. Телеконференцияне анда катнашучылар үзара электрон хатлар алышып уздыралар. Укучылар, электрон почта һәм челтәрләрнең башка хезмәтләре дигән теманың сорауларына җавап бирдек. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз.